ачып акча эшләп буламы? Дөреслекне язган өчен авыз пешәргә мөмкинме? Бу хакта киң эрудицияле журналистлар, безнең гәҗит редакциясе җитәкчесе Илфат Файзрахманов һәм барлык газет-журналларны бер порталга туплаган матбугат ру сайты хуҗасы Данил Сафаров белән ачыкларбыз. Ачыклау урыны аш-су бүлмәсендә, TMTV каналында шимбә көндезге сәгать 11-дә тәмле көрәш тапшыруында. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.